инде башладың да ташладың түгел, чыннан да эшеңне яратырга кирәк. Яратырга кирәк һәм өйрәнергә кирәк. Не просто так бүген тоттым да, ладно, пока эшләп карыйм әле дип түгел. Все-таки бик күп әйберне изучать итәргә кирәк, шул продукцияларны өйрәнгән сайын тагын да яңарак әйберләрне өйрәнәсең. Әйтик, шул ук финансовый грамотность кайымы, әйтик, шул ук менә хотя вроде сетевая компания, но анда безнең тоже бик күп обучениелар, ничек Инстаграмны алып бару, ничек итеп төшерергә, дөрес итеп, ничек итеп сторисларга, рилсларга төшерүме. Вот аларны шулай ук бөтенләй әле кирип кенә барган инста дөньяга вак-вак адымнар белән кирип баручылар өчен дә бик күп информациялар алып була. Шуңа төрле, шул ук зумнарда үзеңне син как лидер буларак гомергә дә кеше алдында, әйтик, сез сүз сөйләмәгән кешеләр, алар уже прям аудитория алдында, әйтик, шул ук кичкенә генә анда 10 кеше алдындамы, 20 кеше алдындамы уже сөйли ала башлыйлар име. Алар инде как наставник буларак үзләрен күрсәтә алалар. То есть аның преимуществолары бик күп. Вот. Минем нәрсә алганым юк, хурлый да алмайым, мактый да алмайым дигән сүз. Хәерле кичләр, Лилия апа. Беренче көнне авырый башлаганда грипп белән нәрсә эчә башламалы икән. Менә безнең һәрбер кешенең өендә була торган продукциялар бар име. Әйтик, ул беренчесе аның Defender противовирусный бат. Горячий напиток, ул вместо Колдрекс, вместо Терафлю дип әйтиме, ул имбирь белән апельсин белән тора инде. Анда витамин С бик күп һәм шундый кипяток белән булгатып эчә торган әйбер. Ул безнең ике тәлтәмдә, аның берсе апельсин белән имбирь әйткәнчә, берсе малина. Балалар өчен инде малина бирәбез, ул более такой җиңелрәк эчеләме. Апельсин белән имбирне инде әйтик, менә балалар яндыра дип әйтәләр, шуңа күрә алар уллар өчен күбрәк. Вот, аннары прана чәе обязательно. Вот, и биодрон. Шушы әйберләр көндәлек аптечкада булса, аның белән уже беренче симптомнан эчә башласаң, бөтен авыртуны менә бу бирәктә салкын тию, гриппозныйларны җиңәргә була. Ни өчен? Чөнки противовирусный менә бу Defender, аның составында вроде әллә нәрсә юк та, ләкин ул настолько иммунитетны күтәрә име һәм шуннан да вируска каршы бик көчле. Анда шул ук куркумин, витамин С, черный перец, анда витамин Е, цинк, име, и ул менә иртә белән, кич белән эчә торган капсулалар алар. Анда бик күп үләннәр, бик күп бәләкәй дозаларда салынган име. Ул шуның хәтлек көчле менә әзгенә тамак пиши итеп торса да, әзгенә салкын тиеп китсә дә, кичтән эчеп ятасың уже, иртәнгә уже бер нәрсә юк. Әгәр инде беренче көннәрендә эчә алмыйча, уже ты чувствуешь, что син все менә ширләп китәм. Тоже надо ударный доза дип әйтәбез инде, каждый 3 сәгать сайын без аны барлап эчәбез инде. Иртә кич эчә торган капсулаларны эчәбез. Һәм ул көненә этик 8 капсулага хәтлек эчкән чиракта прямо весь организмны полностью снимает бөтен авыртуны. Вот. Бу инде теге каяндыр ишетеп кенә сөйләү түгел, ә мин инде моны уже бик күп тапкырлар үземдә сынаганым бар. Һәм уже шушы әйберне башка кешеләр дә
шыннан да бұл бик әйбәт продукт екен дегеннен мен сізге айтам енді. Вот. Горячий напитокны тоже ішерге керек. Ұйқылар алдынан прям қап-қайнар күйінде ішіп жатасыз. И айтайын терлетіп, пішіріп, бір нәрсені қалдырмай. Вот. Насмұрық болғанда, бұрын артылғанда, гайморит білән интеккенде биодронны шулай іше аласыз, һәм можете капать бұрынға. 1 к 1 су білән бутап, можете спокойно бұрынға тамызырға. И прямо тоже файдасы бик күчле. Аш гайморитны лечить итә. Хайырлы кишләр, беренче, сез бит әле яшь, неге кирәк аны часто кулланырга? Ул беләсезме, яшьме, яшь түгелме, аңа карамый инде ул. Тоже менә соңгы айда менә йокы толком юк, организм настолько истощается, бөтенесе бер вакытка игелә, и даже йокларга яткач та йоклап китеп булмый, настолько баш тулы ой. Менә минем, например, декабрь айында шулай булды. Кайбер кешеләрнең, например, отчет биргән вакытта шулай була да. Нидер эшләр планировать иткәндә була бит шундай. Вроде син эшлисең, но син уже на исходе йөрисең, естественно, андый вакытта иммунитет төшеп бетә. И үзеңне максимально сакларга кирәк ул вакытта прям. И менә шушы әйберләр белән, анда инде уже кичкенә генә бер вирус ләксә дә, менә андый состояниедә үзеңне кичкә ирткән вакытта ләксә инде ул сразу ләгеп уже сине айкап ала. Шуңа күрә андый вакытта бигрәк тә нык сакланырга кирәк. Менә мин үзем әйтәм, декабрь айында бик аннарысын кыш белән дә күп очрашабыз, көн сайын. То елкаларда балалар белән йөрдек, инде то съемкаларда, то тегендә, то монда. Вот гел кеше белән һәр вакыт биттә маскада булмый бит. Аннарысын чыгыш ясаганда да, яңа ел алды корпоративларында да. В общем, үзегез дә күреп торасыз инде, барыбер кеше өйдә генә бер үзең утыруга караганда, ил таманда кеше белән аралашмыйча торуга караганда, кеше янында йөргәндә барыбер. Хәзер бигрәк тә бит инде белмәссең, чирлим ул кеше, чирләмим ул кеше. Аның вроде йөзенә чыкмаган авырту, ләкин ул может носитель булырга. Шуңа күрә лучше сакланганлык да тагы саклан дигән. Мин шуңа әйтәм инде, ник ишәсез яшь бит дигәнгә инде. Яшькә, картка карамый, беләсезме? Сәлам, Лилия, дөрес әйтәсең, сорауга җавап бирдең, син, рәхмәт сиңа. Так, Резидә, сәлам, Лилия, апа, җавап бирегез әле. Нәрсә микән? Гөлинә, нәрсә сораган идең? Хәлләрегез ничек, хәлләр әйбәт? Рәхмәт. Рәхмәт бик зур. Так, тагы нәрсәләр сорадыгыз? Мөселманнарга капсул эчәргә ярамыйдыр име? Но капсуланы ачыгыз да, эчендәгесен су белән бутагыз да ичегез. Аның зыяны юк. Но сам факт, вот менә Алла бирсә, безнең инде шушы 5 вакыт намаз укучы, әйтик, мөселман кардәшләребез дип инде, именно хәләл безнең продукцияларыбыз, хәләл продукциялар бар. Менә бу капсулированный именно аларның шулай ук хәләл булуын инде бик көтәләр. Алла бирсә, озакламый инде, вот вроде була дип әйттеләр, әле менә көтәбез инде. Потому что менә мәсәлән коллаген безнең ул стик формасында, шундый савытларда, порошок хәлендә, ул безнең хәләл. Вот, коктейльләр хәләл. То есть анда инде животное происхождение шундый не юк.
деп айтайын, компонентлары. Вот. И Алла берсе, вот мына бұл капсулаларны шулай ук инде узакламыйча хал ителер деп ойлаймын. Но пока вот капсулаларны ачып ишәргә мөмкин. Буларны ишкәндә дару алмалы түгел инде. Ну, мен өзімнен айтайым, менә бездә менем инде Эльвинаның бик бар инде шундый салкында тамакларын ачып кырык-кырыккалар йөриләр дә, теге то конькида шуганда, то салкын су эчеп инде аның тамагы кызарып чыгып. Без можем ингаляция ясарга инде. Ингаляция өчен безнең дарулар арасында бар әйбер. Аннары әйтик, температура төшерә торган инде, свечкалар була, обязательно була, потому что кичкенә балалар булгач инде. Противовируслар бездә юк. Әйтәм, мин бәләкәй балаларга да Defender'ны су белән бутыйм да, чашка төбенә салып, конечно, бик противно, теге тәм сам по себе куркумын бик тәмле түгел бит инде ул. Исләре үк аның прямо капсулада еще намного җиңелрәк. Когда син аны су белән булгатасың, ул, конечно, бик не тәмле түгел инде. Но дару кебек теге мин аны балаларга уже бер биргәч, бер файдасын күргәч, менә теге әйбәт әйбер, әйдә эчәбез дип, аларга булгатып бирә. Теге часто түгел, менә шулай теге все менә уже хәчерләп китергән может дигән вакытта инде. И алар аны эчәләр, күзне йомып, чытырдатып эчеп куялар инде. Берсе эчкәч, икенчесе обязательно эчә инде. Ну, шуңа теге орбидол эше, башка төрле противовирусларны алган юк. Алган даже анаферон хәзер алган юк. Без балаларның анафероны часто барыбер ала идек, менә бу кыш вакытларында бирештерә торган идек. Аларны да алган юк. Вот биадрон бик редко гына балаларга да бирештерәм. Часто түгел. Үзебез инде эчәбез, менә теге перерывлар ясый. Вот. Аннары детский витамин мин, конечно, постоянно бирәм балаларга. Постоянно әле менә бу арада гына бетеп китте. Нидә магазинда юк иде. Соңгы барганымда тоже биткән, шуңа гына әле эчә алмыйбыз. Булай гел кайтканда мин уже 3-4 упаковка алып куям, и биткәннән биткәнгә. Вот. Потом баш дару өчен шул биадрон, лайфрон белән. Там давление, опять шул биадрон. То есть нәрсәгә тотынсаң, борын тыгылса биадрон, хәл бетсә биадрон. Ну, файдасын күргәч инде әйтәм. Основном шул. Бездә дарулар бик сирәк. Нурофен булырга, может, детский нурофен инде. Аннары сәдер акыршалар әле. Нигә ярамый капсула мөселманнарга? Ну, мөселман капсулаларның команда менә шул хәләл булуы фараз бит инде әйбернең. Вот. Мин монда. Вот, тагын сорауларыгыз булса языгыз. Сәдер менә шунда чыккан, шуны китереп тора. Ни алып булмый, ни дип булмый. Нәрсә чыккан шунда. Ярар, дуслар, хәзерәк сезнең белән сөйләшеп алдык. Сезнең белән сөйләшкәч рәхәт. Как дела? Дела отлично, Аллаһка шөкер.
Яңа елдан соң теге соң ятыла, соң торыла, сездә дә шулаймы? Әллә нәрсә теге кәлиягә кирип китеп булмый әлеме? Лилия, бәгырем, уен уйнатчы дигәнсез. Нинди уен уйнатыйм? Нинди уенны күз алдыгызда тотасыз? Биадрон сөртегез. Ну, бер. Аны шытырдатып сытырга кирәк, похоже. Әсәдер шунда чыккан. Хәерле кичләр. Йөткергәннән нәрсә булыша? Йөткергәннән праны чәе. Праны чәе эчәбез инде. Шул горячий напиток эчәбез. Менә күбрәк әле бүген нигә ылыс кайнатып бирдем тоже кызга. Ылыс кайнатып эчегез. Безнең продукциялардан инде менә шул праны чәй бик әйбәт. Анда солодка бар. Именно солодка. Нитә? Әзгенә, конечно, баллы да шундый тәме бар инде ул чәйнең. Теге приторныйрак, но файдалы. Праны чәй, ул бик знаменитый чәй инде. Вот. Лайфран ул мозглар өчен. Именно мозг сосуд өчен. Баштагы әйтик, менә кемнәр давление белән интегән димме? Кемнәрнең баш авыртулары, менә сосудлар кысылган вакытлар була инде шундый. Кайбер кеше шуның белән интегә. Аннарсын кемнең низкий давление, әйтик, лайфран белән биадронны параллельно эчкәндә, ул нормализовать итә. Вот. Сәлам Чаллыдан Лилия, сәлам. Хәерле кичләр, япкансыз буга, яңа елда күп кеше тазарды. Сез наоборот. Әйтмәс идем. Барыбер салаты да ашалды, казы да кабылды, пилмәне дә ашалды. Ну, теге башка еллар кебек күрмичә капланып ашамаска тырыштым инде. Безнең бит проект бара. Результат должен показать. Лилия, кечерәк балагызга ничә яшь? 2 яшьтә 9 ай була инде, 2 яшьтә 9 ай. Февральдә 10 ай, 2 яшьтә 10 ай. Уже февральдә, 25 февральдә 3 яшь була инде Алла бирсә. Шундый вакыт тиз үтә, әләмәт. Ана Ильяс дип кычкырып эзләп йөри әле. Берсе шундый нык якын итәләр. Хәерле кич, Лилия апа, сәлам. Привет. Кто по национальности дигән? Татарка. Ильяс дип кычкырып ишетәсезме? Ильяс дип. Ярар, дуслар. Сезнең белән рәхәтләнеп, сөйләшеп, аралашып алдык. Барыгызга да матур көннәр, матур кичләр телим. Тыныч йокылар, тәмле төшләр. Яңа еллар белән барыгызны тагын бер кат. Сорауларыгыз булса, директка да языгыз, яме?
продукциялар боюнча андай-мындай суроолор болсо жазыңыз. Энди командама кирге тилөөчүлөр рахмет этегиз. Бирге иштелерге насип болсун. Кайда гана иштесек да, иштеген ишибиздин берекети болсун. Өзүбүзгө да пайдасы болсун. Куллануучуларыбызга да, тыңдаучуларыбызга да. Шул Ильясны югалткан Ильяс деп кычкыра берейин. Пока-пока, чмоки, тәмле түшләр.